Сәлем дуслар, эфирда топ-клип тапшыруы. Сезнең тавышлар белән билгеләнгән татар клипларының унлыгы һәм мин Айрат Ильясов. Көзнең беренче аена да аяк бастык. Ә ул арада топ-клипта нинди үзгәрешләр булды? Кемнәр нинди урыннарга күтәрелде? Бергәләп ачыкларбыз. Гадәттә, тапшыруның моңсу моменты башында була. Бүгенге хит-парадтан кемнең клибы төшеп калган? Әйдәгез әлеге клипны тапшыруда соңгы тапкыр карап, саубуллашып та калыйк. Uçtu bu kader dünya, sandı baştay keşkünede. Laşın kuş gibi kızırda, ey dünya aziz dünya, tatlıdan tatlı dünya. Baş emin dip yürgenlerinin başını idirgen dünya, ey dünya aziz dünya. Tatlıdan tatlı dünya, baş emin dip yürgenlerinin başını idirgen dünya. Топ-клипта сезнең өчен һәр атна яңа клиплар тәкъдим ителә. Sen sağ yere değilsen, uyumda da köngelde de yaşa bitsin en iyisen. Doğan günün beleneni kaderlen berden beren. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Ayşangmın ayı bolasa, görüp şol şeşlerini. Min dilim senin her vakit, yılmayıp yaşavanene. Doğan günün beleneni kaderlen berden beren. Dilimizge dileklerine uzun bulsun ömrü. Böyle giderge dip suzan, matur şeşek beyleme. Men yaradan seni eli, kutlu bulsun beyreme. Doğan günün beleneni kaderlen berden beren. Dilimizge dileklerine
Диля Нигматуллина бизнес аша. Матур һәм зауыклы итеп киенүче Диля Нигматуллина барлык хатын-кызларны да сыйфатлы итеп киендермәкче икән. Диля Нигматуллина костюмнарына күптән дизайнны үзе ясый торган булган. Хәзер ул дус кызы белән эксклюзив дизайнер киемнәре җитештерергә уйлый. Барысы да әзер, ләкин профессиональ тегүчеләр эзләүдә туктап калганнар. Диля Нигматуллина профессиональ тегүче тамашачыларны үзенә чакырып кала. Моннан нәрсә килеп чыкканын алдагы тапшырулардан белербез. Уңышлар теләп, хәзер Диляның шул да җитә дигән клибының костюмнарын карыйбыз. Йөрәгемнең серләрен җырга үрәм, хәтта җил тынып көйләрен тыңлый. Синең дә сөюте яна сизәм, шуңа йөрәк түзәк көтеп талымый. Еллар узса да, кайда булсам да, йөрәгемне ишетеп ачып килсен килгәнә. Язмышны узып, сәбәпләр табып, яннарымда булгана шул җитә, шул да җитә. Син дөньяда бар дигән тик бер уйда, сагыш салкыннарында җылыта. Иннәргә төшкән тормыш сынаулары, җиңеләеп киткәндәй шул чакта. Еллар узса да, кайда булсам да, йөрәгемне ишетеп ачып килсен килгәнә. Язмышны узып, сәбәпләр табып, яннарымда булгана шул җитә, шул да җитә. Сандугач тавышын таңда ишетсәм, синең моңнарыңны күңлем таный. Шын мәхәббәт гомердә тик бер килә, аның көчен язмышта җиңә алмый. Еллар узса да, кайда булсам да, йөрәгемне ишетеп ачып килсен килгәнә. Язмышны узып, сәбәпләр табып, яннарымда булгана шул җитә, шул да җитә. Еллар узса да, кайда булсам да, йөрәгемне ишетеп ачып килсен килгәнә. Язмышны узып, сәбәпләр табып, яннарымда булгана шул җитә, шул да җитә. Йөрәгемне ишетеп ачып килсен килгәнә. Яннарымда булгана бәхеткә, шул да җитә. Дуслар, алдагы яңалык Ландыш Нихмаджанованың иҗатын сөючеләр өчен. Җырчы Уникста узатырган елның беренче концертына әзерләнә. 24 сентябрь кичке 7 яртыда
Уникс концертлар залында күтеп кала. Сезнең өчен популяр җырлар, танылган артистлар чыгыш ясаячак. Килми калмагыз. Әлегә Ландышның «Биклә мине күңелеңә» клибын карыйбыз һәм аның өчен тавыш бирергә онытмыйбыз. Тапшырыбыз кызганнан кыза бара, хәзер рекламага бүленеп алабыз, тиздән очрашырбыз. Татарча җырлар сөюче дусларыбыз өчен TMTV каналы яңа Web TMTV радио тәкъдим итә. Син һәм музыка. Бернинди реклама сезне аермаячак. Җир шарының теләсә нинди ноктасында 24 сәгать синең өчен яраткан җырлар, популяр хитлар. TMTV радио кушымтасы App Store һәм Google Play кибетләрендә. Хәзер Лиана Габдрахманованың клибын карыйк һәм аның өчен тавыш бирәбез.
Дәштіңді янан кетіп бардым. Мен ялғызым қалып әрініштім. Мен ялғызым қалып әрініштім. Янарымда, неге янарымда, янарымда, неге қалмадың? Сен бит мені генә түгел яратмыйм дип, үз-үзеңне хәтта алдадың. Үз-үзеңне хәтта алдадың. Әллә уйнамыйша, оның муенына сарылдың. Сарылдың да оның құшағында. Үзлеп мені сағындың. Үзлеп мені сағындың. Янарымда, неге янарымда, янарымда, неге қалмадың? Сен бит мені генә түгел яратмыйм дип, үз-үзеңне хәтта алдадың. Үз-үзеңне хәтта алдадың. Әллә шылап, әллә юрин инде, мен шығарған жырны жырлыйсың. Жырлыйсың да бірге болған мәлні, исләріңе алып елайсың. Исләріңе алып елайсың. Янарымда, неге янарымда, янарымда, неге қалмадың? Сен бит мені генә түгел яратмыйм дип, үз-үзеңне хәтта алдадың. Үз-үзеңне хәтта алдадың. Сен бит мені генә түгел яратмыйм Үз-үзеңне хәтта алдадың. Яндарымда неге қалмадың? Рафаил Латыпов агач утырта. Рафаил Латыпов иптәше Дина апаның төп йортында туганнары белән саф һавада ял итеп ята икән. Оныклары белән барлык булган эшләрне эшләп, агач утыртырга керешкәннәр алар. Рафаил абыйның гаиләсендә артык зур вакыйгалар юк. Бер килеш кенә зур сәяхәткә әзерләнәләр икән. Ә хәзер инде дуслар, әйдәгез клибына да күз салыйк әле.
күргеш күзләрем, асуланды йөзләрем, сөйем дигән сүзләремне кабул итче сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемне типкәнем, сөйем сине сөйгәнем. Сине күргеш күзләрем, асуланды йөзләрем, сөйем дигән сүзләремне кабул итче сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемне типкәнем, сөйем сине сөйгәнем. Мусу минем төннәрем, ялгыз калсам сөйгәнем, синең якты йөзләреңне йолдызлардан өзләрем. Сине күргәч күзләрем, асуланды йөзләрем, сөйем дигән сүзләремне кабул итче сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемне типкәнем, сөйем сине сөйгәнем. Сине күргәч күзләрем, асуланды йөзләрем, сөйем дигән сүзләремне кабул итче сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемне типкәнем, сөйем сине сөйгәнем. Шын бакчага сөйгәнем, тыңла күңел серләрем, шын күңелдән әйтәм сиңа, сөйем сине сөйгәнем. Сине күргәч күзләрем, асуланды йөзләрем, сөйем дигән сүзләремне кабул итче сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемне типкәнем, сөйем сине сөйгәнем. Сине күргәч күзләрем, асуланды йөзләрем, сөйем дигән сүзләремне кабул итче сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемне типкәнем, сөйем сине сөйгәнем. Белсәң иде йөрәгем, син дип кемне типкәнем, сөйем сине сөйгәнем. Сөйем сине сөйгәнем. Лилия Хайруллина футбол командасын жия. Жүрші Лилия Хайруллина тизден улы Кәримгә энекәш алып кайтырга тиеш. Хәзер ул 8-нче айында икән. Аңа исәнлек саулык теләп калабыз. Бәлки киләчәктә Лилия футбол командасында җыеп куяр. Кем белә? Иҗатына килгәндә Лилия июнь айларында төшерелгән клипны көтә. Җәй турында төшерелгән клип бәлки кышка әзер булырдыр дип белдерде ул. Әлегә без сезнең белән әзер клипны карыйбыз һәм тавыш бирергә онытмыйбыз.
Күтүгеле гадигене яратып каны яратылып яшәргә кирәк җирдә. Бәхетле булу серләре күтүгеле гадигене яратып һәм яратылып яшәргә кирәк җирдә. Яратып һәм яратылып яшәргә кирәк җирдә. Гүзәлемнең популярлыгы арта. Гүзәлем иҗатының географиясы киңәя бара. Күптән түгел генә ул тормыш иптәше Салават белән Мәскәү татарлары туенда кыздырып кайткан. Гүзәлем үзенең җырларын башкарып, күп кенә чәчәкләргә ия булган. Татар җырына тансык булган Мәскәү халкы аларны бик җылы кабул иткән. Анда барып кайткач, яңа көчләр җыеп, тагын да канатланып кайттык дип белдерде. 7 сентябрь Салават Миниханов белән бергә тормыш коруларына 2 ел тулган. Аларга бары тик уңышлар теләп, Гүзәлемнең «Әни клибын карыйбыз һәм 1320 номерына 113 саны белән SMS хәбәр җибәрәбез. Кояш кебек нурлы ниемә багышлыйсым килә җырымны. Синең янда һәр чак җылы әни яктыртасың барыр юлымны. Синең янда һәр чак җылы әни яктыртасың барыр юлымны. Алтын киңәшләрең бирергә дә юлатырга һәр чак әзерсең. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Сау сәламәт булып яшә әни, дуга итеп теләк телим мин. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Күзләреңдә якты нурлар булсын, һәм сүнмәсен өмет чаткысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен әни, йолдызларның син иң яктысы. Рәхмәт сиңа барсы өчен әни, йолдызларның син иң яктысы. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм сиңа җырымны. Әни, кадерлем син минем, бүләк итәм
әгитәм сиңа җырымны. Тапшырубыз кызганнан кыза бара, ә хәзер рекламага бүленеп алабыз. Тиздән очрашырбыз. Тапшырның кульминацион моментына да килеп җиттек. Әйдәгез бронза хуҗасына сүзне бирик. Ул безнең җиңүчеләр эшлеген ачып җибәрәчәк. Лиана Хисматуллина премьерага әзерләнә. Театрга, концертларга йөрергә яраткан җырчы кыз яңа сезон ачылышына шатланып туя алмый икән. Лиана сентябрьдә узучы мөселман кинофестивалендә булган фильмнарны бик яратып карый.
айларына. Гүзәлия белән Элвин Грейның дуслык сире. Элвин Грей белән иҗат итүче җырчы Гүзәлия күптән түгел генә сирен ачты. Гүзәлиянең нәселен карап чыксак, ерак бабалары башкортлар икән. Бу факт турында күптәннән беләм, якын дусларымнан моны яшермим дип әйтте Гүзәлия. Әлегә Элвин Грей белән студияда җыр яздырып йөриләр. Баксаң, Гүзәлиянең иҗатташ дусты да Башкортстан якларыннан булу юкка түгел. Ә Гүзәлиянең клибы ошаса 1320 номерына топ клип 111 саны белән SMS хәбәр җибәрергә онытмагыз. Ходай биргән бәхетем, син гомерлеккә дип килдең. Югалтасым килми сине, без икебез бер беттек. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма синең куллар, йөрәгемдә исемең. Кавыштырды безне язмыш, күзләргә тимәсен. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма
Абсолют лидер. Бүген ул иң-иңе. Бүтін алқышлар, мақтау сүзләре аңа. Әйдәгез үзенә сүзне бирик. Элвин Грейны фанатлары аптырата. Җырчы егетне яшь кызлар бик яраталар. Төрле социаль ширкәтләрдә язалар, мөмкинлек булганда җырчы белән селфи ясыйлар. Аның иҗаты белән яшиләр. Бу нормаль күренеш, ләкин җырчы егет өчен башка күренеш сәер булып тоелган. Соңгы вакытта төрле шәһәрләрдә концерт куйган җырчы егет бер кызыклы фактка юлыккан. Бер гаилә аның төрле шәһәрләрдә булган концертларына йөри икән. Элвин Грейга минемчә бу фактта борчылырга түгел, шатланырга кирәк. Хәзер җырчының фанатларына мөрәҗәгать итәсем килә. Әгәр дә сез Элвин Грейны топ клип хит парадында озак вакыт күрәсегез килсә, 1320 номерына топ клип 118 саны белән SMS хәбәр җибәрегез. Aşmadı gammelge ant itib birişken vəğdələr yılama yarsıma sin üzün gayipli barsınma Yılama
Сезнең яраткан клипларыгыздан төзелгән топ-клип тапшыруы ахырына якынлашты. Артистларыгызның клибына тавыш бирергә онытмагыз, дуслар. 13-20 номерына топ-клип сүзе белән башлап, яраткан клибыгызның кодын язып, SMS хәбәр юллагыз. Яки tmtv.online.ru сайтында яраткан клибыгыз өчен тавыш бирегез. Шулай ук ВКонтакте һәм Instagram социаль шелтәрләренә кереп, безнең белән бергә булыгыз. Тагын бер атнадан топ-клипта күрешербез. Пока! Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.